чорында эшли башлаган 6-нчы номерлы Кукмара төгү фабрикасы 1956 елда Ярыш төгү артели базасында оешкан. Аның беренче директоры Сәгыйтов Сәет Сәгыйт улы була. Фабрика үзешчәнлеген Кижи Мамут тукымадан чалбарлар төгүдән башлап җибәргән. Биредә шулай ук зур булмаган кисү цехы эшләгән. Тукыманы баштарак зур пычак белән кулдан кискәннәр. Ул чакта төгү цехы 3 сменада эшләгән. Фабрикада күпләп кием төгү осталары аз була. Шуңа күрә хезмәткәрләр эшкә башка төгү оешмаларына йөреп өйрәнгәннәр. Белгечләрне өйрәтүдә оешмага республиканың җиңел сәнәгать министрлыгы да ярдәм иткән. Фабрикага төгүчеләр Кукмарадан гына түгел, якын-тирә авыллардан да килеп эшләгән. Елдан-ел оешмага яңадан-яңа җиһазлар кайтарылган. Тегелгән киемнең төре дә арта барган. Кукмара төгү фабрикасы күп еллардан бирле Татарстанның җиңел сәнәгать тармагына зур өлеш кертә. Бүгенге көндә дә ул ил күләмендә тагын да зурак уңышлар яулавын дәвам итә.